Исәнмесез, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада Татарстан Республикасындагы фән һәм технологияләр елы уңаеннан махсус сәхифәбезнең чираттагы чыгарылышы. Исламны өйрәнү үзәге 2010 елда оештырылды. Безнең ике бүлек, социаль тикшерүләр бүлеге һәм динара һәм халыкара мөнәсәбәтләр мониторинглау бүлеге. Пермь крае Казай авылы шагыйрәсе, авыл тарихын өйрәнүче Фирдәүс Фәхрисламова. Мин шигырьләр күбрәк язарга тырышам, кызыграк иттереп бусын өчен. Миңа ниндидер образ кирәк, сюжет кирәк. Мин бер нәрсә турында гына яза алмыйм. Төмәндә яшәүче Гөлфия һәм Гомәр Бикмуллиннар гаиләсендә кунакта. 5 елның эчендә без 3 кыз әти-әнисе булдык. Шуңа күрә рәхмәт Алла Тәгаләгә. Удмуртиядә быелгы соңгы сабан туй Сарапулда узды. Иң шатландырганы менә шул балалар белән, үзебезнең балалар белән, аныкларыбыз белән килү. Алар битне күреп, безнең арттан баралар. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. 79-дан 80 елга күчкәндә без студентлар катнашы белән Огонек оештырган идек. Университетның татар бүлегендә укый торган бөтен студентлар катнашты. Республикабызда игълан ителгән фән һәм технологияләр елы уңаеннан махсус эшләнүче сәхифәбезнең чираттагы чыгарылышын тәкъдим итәбез. Бүген сезне Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе Гамәли семиотика институтына чакырасыбыз килә. Биредә эшләнүче проектлар белән без сезне инде таныштыра башлаган идек. Бүген сүзебез информацион технологияләрдә татар телен куллану мөмкинлеге хакында. Татарстан Республикасы Фәннәр академиясына нигез 1991 елда салына. Бүген ул җөмһүриятебезнең төп югары фән учреждениесе. 2014 елда Татарстан Республикасы Фәннәр академиясенә аерым структур бүлекчәләр булып институтлар һәм үзәкләр керә. Бүген без сезне исламны өйрәнү үзәге белән таныштырырбыз. Исламны өйрәнү үзәге 2010 елда оештырылган. Бүген ул Казан шәһәренең Сулъяк Булак урамы 36 А йорт адресы буенча урнашкан. Бинаның 3нче катында. Биредә безне әлеге үзәкнең директоры Илшат Мөхәммәтзарипов каршы алды. Илшат Әмир улы Мөхәммәтзарипов 1985 елда Казан шәһәрендә туган. Татар дәүләт гуманитар педагогика университетының юридик факультетын, Шиһабеддин Мәрҗани исемендәге тарих институты аспирантурасын, Казан федераль университетының исламны өйрәнү магистратурасын тәмамлаган. Тарих фәннәре кандидаты. Фәнни кызыксыну сферасы дәүләт конфессия мөнәсәбәтләре. Безнең үзәктә 13 кеше. Хәзер менә тарихчылар бар, социологлар, дин белгечләре инде һәм бер психолог та тагын эшли. Безнең ике бүлек, бер бүлек ул социаль тикшерүләр. Икенче бүлек ул динара һәм халыкара мөнәсәбәтләр. Безнең берничә метод күзәтү, масса күләм анкеталарны таратабыз, җыябыз, анализлыйбыз. Интервьюлар ясыйбыз һәм фокус төркемнәр оештырабыз инде. Исламны өйрәнү үзәге һәр мәгълүматны үзе туплый. Фәнни хезмәткәрләр төрле районнарга чыгалар, сораштырулар уздыралар. Исламны өйрәнү үзәге бүген дәүләт органнары, муниципаль районнар, диния нәзарәте мәктәпләр, югары уку йортлары белән тыгыз элемтәдә. Менә карагыз, безнең мониторинг бүлеге инде. Ул бөтен булган мәгълүматны, мәсәлән, анда милләтара мөнәсәбәтләр, динара мөнәсәбәтләр, миграция, криминаль ситуация, бөтен шул булган информацияны җыеп, аналитик докладлар ясый. Турыдан-туры шул дәүләт органнарына да җибәрәбез. Бу безнең үзәкнең бер юнәлеше генә. Фәнни хезмәткәрнең үз планы бар. Ул шул план буенча инде мәкаләләр, монографиялар бастыралар инде. Чит илдәге хезмәттәшләре белән дә аралашып торалар. Быел исламны өйрәнү үзәге миграция белән бәйле зур тема башлаган. Төп максатыбыз имамнарыбызның Урта Азиядан килгән мигрантларның тормышына тәэсирен ачыклау. Бу тикшеренүләр 2 ел дәвам итәр дип көтелә, ди Илшат Мөхәммәтзарипов. Мигрантларның Татарстанда адаптация, аннан соң ничек алар монда эшкә урнашалар инде. Аларның монда ниндидер проблемалары, конфликтлары булмыймы, буламы? Кайсы илләрдән киләләр?
Әлеге күзәтүләр гомумиләштерелеп, киң җәмәгатьчелеккә дә тәкъдим ителә. Ел дәвамында 2-3 китап бастырыла. Монографияләрдән кала өлешчә дини уку йортлары өчен әсбаплар да чыгара алар. Замана технологияләре алга киткән чорда без аларны сайтыбызда урнаштырып баруны кулай күрдек дигән гамәдәшебез. Кызыксынган кеше Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясе сайтына кереп, исламны өйрәнү үзәге битен табып, басма китаплар бүлегендә алар белән танышу мөмкинлегенә ия. Йөкләп яисә бастырып алырга да була. Гүлия Садыкова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казан. Хәзер Казаннан Пермь крайына юнәләбез. Рәсми документларда Казай авылы турында беренче тапкыр 1662 елда искә алына. Ул вакытта инде биредә 14 гаилә яшәгән була. Авылның беренче атамасы Чокыр кала. Әлеге тарихны җентекләп өйрәнүче Фирдәүс Фәхрисламова хәзер бу хакта китап әзерли. Алай гына да түгел, ул әле Казай авылының танылган шагыйрәсе дә. Әлеге актив шәхес турында киләсе сюжетта. Казай авылының гимны яңгырый. Фирдәүс Фәхрисламова халыкны булачак китап белән таныштыруны шулай башларга булган. Яңа басма Казайның тарихын өйрәнеп язылган. Авылның үткәне күп кенә татар авылларының ачы тарихы белән тәңгәл килә. Бу җирләрдә дә тирә-як авыллардан татарларны куганнар. Һәм Казай исемле кеше тау башында, куе урман эчендә бер чокырга төшеп качып кала. Аннан соң тирә-яктагы татарлар шунда җыелганнар, иң беренче землянкаларда торганнар. Аннан соң алар йортлар төзеп, безнең авылга нигез салганнар. Китапка мәгълүматларны Казай авылында туып үскән тарих укытучысы Махия Мәмәтова туплаган. Аннан ул Фирдәүс Фәхрисламовага мөрәҗәгать итә. Фирдәүс ханым кулъязмаларны компьютерга күчерә. Аннан соң китап итеп ясый башладык. Мин тагын да эшкәрәк керә башладым. Менә шушы 1662 елда тарихы башлана. Мен хәзер Пермдәге дәүләт архивына мөрәҗәгать иттем. Әле миңа җавап килмәде. 1679 елның ревизиясы вакытында 14 йорт булган. Анда бөтен кешенең исемнәре, фамилияләре инде барысы үзгәртелгән. Үзе безнең татарча итеп язылмаган бит ул. Аны теләсә кем язган. Шул архив бар. Китап авторлары Кунгур архивларында утырып бик күп мәгълүмат туплаган. Хәзер Фирдәүс Фәхрисламова Пермь дәүләт архивында эшләп, китапны тагын да тулыландырырга уйлый. Безнең илдә каты көрәш. Телләр хәзер көрәштә. Кайсы үләр, кайсы җиңәр, кайсы калыр сөйләмдә. Ул гомумән милләткә, авылына битараф кеше түгел. 2005 елда мәктәпне ябарга уйлаганда аның өчен көрәшүчеләр арасында да була ул. Казайга багышланган шигырьләре аеруча күп. Авылны элек кыяр башкаласы дип йөрткәннәр. Кыяр утыртучыларга дан җырлап бик күп шигырьләр иҗат итә. Бик эшчән кешеләр торалар монда Казайда, исең китәр. Ул теплицалар әле хәзер бетә башладылар. Хәзер яшьләр Пермгә китәләр. Фирдәүс Фәхрисламова Казайга үз вакытында юллама белән килгән. Аса шәһәре педагогия училищесын тәмамлагач, Пермдә институтта укый да, Казай авылына математика укытырга килә. Күп еллар мөгаллим булып эшләве иҗатына да тәэсир иткән. Укучылар мәктәп турында язылган шигырьләре күп. Мин шигырьләр күбрәк язарга тырышам, кызыграк итеп бусын өчен. Миңа ниндидер образ кирәк, сюжет кирәк. Мин бер нәрсә турында гына яза алмыйм. Килке шигырьләрдә язарга яратам. Фирдәүс Фәхрисламова иҗади гаиләдә туа, әти-әнисе дә шигырьләр язган. Үзенең беренче шигыре 12 яшендә туа. Мәктәптә укытучысы туган ягы турында инша язарга кушкан була. Ул аны шигырь юлларына салып иҗат итә. Күңелендә йөрткән шигырьләрен еллар үткәч кенә бастырып чыгарырга насыйп була. Менә соңгы елларда истәлек калсын дип, балалар өчен дип беренче җыентыгымны бастырдым. Ул атала йөрәкләрдә калсын җылысы дип. 19 елда басылды ул. Барлык сакланып калган шигырьләр җыентыкка керде. Аннан соң бер яза башлагач языла ул шигырьдә илһам килеп тора. Икенче җыентыгым Өметләрем юлдаш булсын дип атала, ансын 2023 елда бастырдым. Фирдәүс Фәхрисламова бик күп иҗат бәйгеләрендә дә катнаша, дипломнар белән бүләкләнә. Бардада чыгып килгән Халык шишмәсе дигән газетада да шигырьләрен бастырып торалар. Монда
крайының, Пермь крайының 100-ден артық шағирәләрінің, шағирәләрінікі шиғырлары жиылған. Менә бұл китапта менің 8 шиғырым кірген. Менә мұнда соңғы вақытта жазылған шиғырларым. Бір 60-лап шиғыр жиылды енді. Өз вақытларын кетелер. Шығарасы бар, енді Басырып шығарға керек. Иң соңғы язған шиғыры «Минем заман» деп атала. Ул тормыштан қанағатлык алып, шүкір итеп яшәү турында. Фирдәүс Фәхрисламова шулай яшиде. Бу заманны кемдер мақтар, кемдер әйтер яман. Ғырурланам, һәм сықланам. Матур безнең заман. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казай авылы, Пермь крайы. Сіз Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Төмәндә яшәүче Гөлфия һәм Гомәр Бикмуллиннар гаиләсендә кунакта. 5 елның эчендә без 3 кыз әти-әнисе булдык. Шуңа күрә рәхмәт Алла Тәгаләгә. Удмуртиядә быелгы соңгы сабан туй Сарапулда узды. Иң шатландырганы менә шул балалар белән, үзебезнең балалар белән, аныкларыбыз белән килү. Алар битендә күреп, безнең арттан баралар. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. 79-дан 80 елга күчкәндә без студентлар катнашы белән Огонек оештырган идек. Университетның татар бүлегендә укытырган бөтен студентлар катнашты. Хөрмәтле тамашачылар, хәзер сезне төмәндә яшәүче Гомәр һәм Гөлфия Бикмуллиннар гаиләсенә кунакка чакырабыз. Күп балалы гаилә, 3 кыз тәрбиялиләр. Һәр берсенең үз яраткан шөгыле бар. Шул ук вакытта бергә вакыт уздыруларны да көтеп алалар. Гаилә татулыгы серләре һәм тәрбия мәсьәләләре турында алар төмәндәге хезмәттәшләребезгә дә сөйләде. Гомәр белән Гөлфия Бикмуллиннар инде 11 ел бергә. Бала чакларында зур гаилә кору хакында хәтта уйламаганнар да. Бүген алар 3 кыз әти-әнисе. Гүзәлгә 4 яшь, Зәлинәгә 2, ә кечкенә Сәхиягә бары тик 6 ай. Һәм бик бәхетле алар. Мин кечкенә бала чагымда минем өчен ул әллә нәрсә иде, 3 бала гаиләдә. Мин уйлыйдым, ул бит вообще күп дип, ничек алай була ала дип. Шуңа күрә менә без 2019 елда безнең гүзәлебез туды, һәм 2024 елда безнең 3нче кызыбыз туды, әйеме? Сабап карасаң, 5 елның эчендә без 3 кыз әти-әнисе булдык. Шуңа күрә рәхмәт Алла Тәгаләгә шундый миңа зур бүләк иткәне өчен. Мин 3 кызлы әни. Кайчан буласы кызым? Апасы белән бергә? Бергә барасында. Гөлфиянең мөлаем елмаюы беренче минуттан ук Гомәрнең йөрәген яулый. Егетнең күңелендә шунда ук кызга өйләнү теләге туа. Кечкенәдән ук шундый ягымлы Гөлфиягә охшаган кызым булачак дип хыялландым, ди Гомәр. Мы познакомились на свадьбе у друга моего. Без дустымның туенда таныштык. Гөлфия бу мәҗлисне алып барды. Танышырга булдым һәм ул да каршы килмәде. Шул вакыттан бирле инде без бергә. Гомәр һәм Гөлфия өчен 3 кызның әти-әнисе булу зур горурлык, әмма шул ук вакытта да зур җаваплылык та. Әниләре кызлары өчен һәр нәрсәдә үрнәк булырга тырыша. Шуңа күрә кечкенәдән ук аларны өй эшләренә өйрәтә. Тәмле ризыклар пешереп, әтиләрен эштән көтә алар. Кечкенә чагымнан әнием шулай тәмле татар милли ризыкларын пешерә иде. Хәзер дә исемдә шундый тәмле иттереп аның оч-пошмаклары, пәрәмечләре, гел ит ризыклар пешерә иде ул. Мин инде үзем кияүгә чыккачтан шул бөтен әниемнең пешергән ризыкларын искә төшереп, кызларыма, гаиләмә, иремә шулай ук пешерергә тырышам, пешерә. Бикмуллиннарның тату гаилә сире бер-беренә ышанып, хөрмәт итеп, таяныч булып торудан гыйбарәт. Диана Бикмуллина, Рөстәм Салтыкиев, Татарлар, Төмән өлкәсе. Удмуртиядә быелгы соңгы сабан туй Сарапулда узды. Аны 2нче ел рәттән шәһәр читендә, табигатьнең матур почмагында, Акшабарихы елгасы буенда уздыралар. Җәйнең иң эссе көненә туры килсә дә, бәйге уеннарда катнашучылар күп булды. Сарапуллылар ат чабышларында яңартып җибәрде. Киләсе елга республика сабан туен кабул итәргә җыеналар. Моңа көчләре җитәчәгенә шик юк. Оештыра, уздыра беләләр. Быелгысы шуңа дәлил. Сарапул сабан туенда ат чабышларын яңартып җибәргәннәренә дә 2 генә ел.
Шуңа да катнашучылар күп түгел. Шаптарлар бары 4 бөртек. 4-се дә күрше Әгерҗе районыннан. Сабантылар абит нейинде шу? Үзебезнең авылларда гына Әгерҗедә. Күрше авылларда кычагында. Бүләк өчен йөрмибез. Чабыш аты хәрәкәттә булырга тиеш. Аңа ярыш кирәк. Шуңа да сабантуйларны көтеп алабыз диләр хуҗалары. Майданнан шактый читтә булганлыктан тамаша кылучылар юк диярлек. Арада чакрым гына булып, атлар өчен ул бер җил көне генә булды. Ижау сабантуенда беренче килгән Ханбикә кушаматлы инглиз токымлы чаптар көндәшләрен тагын артта калдырды. Киләсе елда ат чабышларын бөтен шартына китереп оештырырга ниятлиләр. Чөнки республика сабантуе Сарапулда узачак. Хәер, шәһәр күләмендәгегә дә әзерлек кайтыш булмый. Акшабариха елгасы буендагы майданны килүдә хакимият тә, җирле милли оешма да көчен кызганмый. Сабанты безнең уртак бәйрәм, олы кешеләргә дә, әби бабайларга да шатлыклар ниләр алып килә. Очрашу, монда ел буе очрашмаган кешеләр очрашып, бер-берсе белән танышып, бер-берсенең хәлләрен белеп, шулай итеп, әкрен генә шыпырткана дигәндә шыпырткана яшәп ятабыз. Быелгысы һава торышы ягыннан сынау булды. Җәйнең иң эссе көненә туры килде. Сабантуй әләмен җиргәрдәтерлек тә җил булмады. Аны бер генә чараны да калдырмаучы милли җанлы Рифкат Хакимов, Рифкат Шакиров, көрәш батыры Илдар Гыйльфанов күтәрде. Сарапул җирендә татарлар 15нче гасырдан алып гомер кичерә. 20нче гасыр башында үз мәктәпләре, китапханә, гыйбадәт йорты була. Ә Сабантуй беренче тапкыр 1989 елда уздырыла. Булар турында Сарапул шәһәрләре татарлары тарихи исемле китапта бәян ителә. Нәшрият табасыннан төшкән саллы басманы эшмәкәр Сарапул татарлары милли мәдәни мөхтәрияты җитәкчесе Зөлфәт Арсланов тәкъдим итте. Чыгаруда аның өлеше зур. Иң шатландырганы менә шул балалар белән, үзебезнең балалар белән, аныкларыбыз белән килү. Һәм дә алар битендә күреп, безнең арттан баралар һәм үзебезнең татар милли мирасыбызны, гырыф-гадәтләребезне инде аларга тапшыру өлкәсендә бу бик уңайлы вакыйга бүгенге Сабантуй дип уйлыйм мин. Сарапулда бүгенге көндә 6300 артык татар яши. Милләттәшләребез төрле өлкәләрдә намуслы хезмәт куя. Шәһәр думасы рәисе Сергей Смоляков урнак гаиләләргә мактау кагызлары тапшыра. Сәхнәгә аларның әле бер өлеше генә күтәрелә. Гаилә елы уңайыннан аларны зурлау тантаналары көз көне дә дәвам итәчәк. Сабантуе халыкка Казаннан килгән сәнгать осталарын тыңлап кинәнү җае да. Аларны елда бөтен дөнья татар конгрессы юллый. Дәртле җырлар астында бәйгеләр бара. Сарапулда балалар өчен аерым майданчык булдырыла. Уеннарда нәкъ менә алар теләп катнашалар. Абый, вот ты! Бик көтеп торган идем, менә! Келәм бер читтә ята бирде, аны җәеп тормадылар. Истедә ширемдә бил алышу уңайрак диләр көрәшчеләр. Гадәткә кергәнчә башта балалар, яшүсмерләр көч сынашты. Ә алар күп дөнья чемпионатларында җиңеп танылган Сарапул көрәшчеләре үзләренә алмаш әзерли. Ә Абсолют Батыр исеменә дәгъва кылучылар 8 генә иделәр. Көрәшләрдә яше өлкәннәргә дә тыңгы бирми ул. 70 яшь тула. 70 яшь тулганчы 15 яшьтән көрәшә башладым. И чистайда яшьләр арасында тастымал тотмаган килеш беренче урынны алдым. Biz şundan birli bir Sabantuyны да калдырганым юк. Бүген дә менә хәзер карап тордым да, кешеләре дә юк. Хәзер карап торуга инде көрәшчеләре дә булды да инде. Шуңа кирип чыгайым инде дидем. Иң хәлиткеч алышта Яршыллыдан Егор Токарлыков белән Сарапулдан Тимур Каримов бер-берсенә каршы торырлык көчле көрәшчеләр. Бәхәсле дә булды. Тамашачы Егорның чисты алымнарын хуплап аваз салгылады. Әмма Абсолют Батыр исемен Сарапул егете яулады. Батырга тәкәдән тыш бүләк кечкенә трактор Зөлфәт Арслановтан. Ә Батыр астына приз быел Удмуртия татар эшмәкәрләре клубыннан. Жара выдалась, конечно, изнуряющая. Хәлне ала торган чиллә, балалар, яшүсмерләр күп булу сәбәпле озак көтәргә туры килде. Туган шәһәрендә Батыр калу икеләтә куаныш инде ул. Көндезгесенә бара алмаганнар кичке Сабантуйга чыга.
Ағыл Сарапулның татарлар көмәкләп яшәүче Гудок бистәсендә уза. Сарапул татарлары милли мәдәни мөхтәрияты электрон мәдәният йорты белән берлектә халыкка әнә шулай көн буена сузылучы бәйрәм бүләк итә. Алар белән бергә иганәчеләр, унлап оешма, 50-гә якын шәхси эшмәкәр. Киләсе елда республика Сабан туенда аларның саны артачагына шик юк. Удмуртиядан Фәнзилә Салихова, татарлар. Киләчәккә атлаганда аның узганын барлау мәслихәт. Яңа гасыр каналында төрле елларда эфирда узган тапшырулар, дикторлар хакында хатирәләребезне барлауны дәвам иттерәбез. Сүз тарихи кадр сәхифәсендә татар телевидениесына 60 ел тугры хезмәт итүче хезмәттәшебез, Татарстан Республикасының һәм Россиянең атказанган мәдәният хезмәткәре Рөстәм Нәбиуллинга. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Наилә Нугманова турында сүзебезне тагын дәвам иттерик әле. Ни өчен? Чөнки ул елларда университет студентларының, татар студентларының бәйрәмнәре еш буладыр. Мәсәлән, 1979-дан 80 елга күчкәндә без студентлар катнашы белән Огонек оештырган идек. Бу вакытта университетның татар бүлегендә укый торган бөтен студентлар катнашты. Шушы вакытта укыткан укытучылар, мугаллимнәр башта катнашып, менә дигән бер истәлекле очрашу булган иде. Без монда Наилә белән дә, Илмир белән дә, Халисә белән дә, Филисә Хакимы белән дә шушы иҗат төркеме эшләде. Әлбәттә, әле менә 80 елдагы студентлар хәзер тормышны җигелеп арбарыш яшьләр, белгечләр бит. Менә алар да шушында төшкән кайбер фотоларны исләренә төшерсеннәр әле. Мәсәлән, җыелып монда бизәлү яңа елга багышланган инде. Сәгате дә бар, көлеп торган айы да бар. Мәсәлән, әле Гомәр Саттаров монда башка укытучылар име. Ә инде менә бусында панорама белән бөтен студентлар җыелып монда барсында. Васил Гарифуллин да танып була, Халисәне дә танып була, башка яшьләрне, укытучыларны. Менә шундай күңелле Огонек оештырган идек. Шуннан да, хөрмәтле иптәшләр, сүз башладым бит. Телевидениега нигез салып, беренче буын белән янәшә эшләгән, шушы катлаулы эшне үзләштергән хезмәттәшләребез турында сүзебезне киләчәктә дә дәвам иттерергә кирәк дип уйлыйм. Чөнки алар барысы да моңа лаек. Без бу җиргә татар булып яралганбыз. Шәшелгәнбез, сибелгәнбез, таралганбыз. Нинди кыйтга, ни илләрдә яшәсәк тә, телне саклап, милләт булып калалганбыз. Шәмсия Җиһангирова шигыреннән өзек белән тапшыруыбызны төгәллибез. Исән-имин булыгыз, күрешербез.